Әтисе, хәлләрең ничек? Яхшы, рәхмәт әнисе. Кайттыңмы? Әйе, кибеткә кереп, яңа пешкән ипи, сөт, каймак та алып кайттым. Урамда салкынча. Син нишлисең, әтисе? Яшьлекне искә төшереп утырам. Әтисе, бу синме? Әйе. Институтта 2-нче курста укыган вакыт. Бигрәк яшь. Мен хәзер дә карт түгел. Әлбәттә карт түгел. Ләкин фотода малайлар кебек кенә бит. Мин шаяртам гына. Монда мин дус егетләр белән. Алмаз Камалов, Никита Белов, Җәнибәк Курмашев. Без тулайтыракта бер бүлмәдә яшәдек. Бүлмәдәшләр идек. Җанибәк казахмы? Әйе. Ул казах егете, Карагандадан. Менә безнең бүлмә. Анда без 4 утырдык. Кечкенә, ләкин чиста. Бар әйберләр дә тәртип белән куелган. Әлбәттә. Без барыбыз да тәртип ярата идек. Һәр көнне идәннәрне юа, бүлмәне җыештыра идек. Без бик дус яшәдек.